Дусларым, сәлем, әйдәгез бергәләп әкият тыңлыйбыз. Күптән рус халык әкиятын сөйләгәнем юк икән. Менә бүген сөйлим. Яшәгән ди Ваня атлы малай. Көннәрдән бер көнне ул өйдә ялгызы гына калган. Кымшанырга да куркып, мич башында бер калтырап утыра икән бу. Шул чак янында кемдер авыр итеп сулап куймасынмы? Малай моны йорт иясе дип уйлап, куркуыннан идәнгә сикереп төшкән. Сикереп төшүе булган, аяк астындагы кисәү агачы шап итеп маңгаена китереп бәргән. Тагын йорт иясе суқты, дип уйлаган Ваня. Аның бөтенләй коты очкан. Ул йөгереп барып, ишекне ачкан да баскыч төбенә чыккан. Чыгуын чыккан, ләкин шуннан ары ул бер адым да китә алмаган. Чөнки ишек җибәрми икән моны. Шул чак Ваня бар көченә кычкыра башлаган. Ай! Йорт иясе җибәрми! Йорт иясе өйдән чыгармый! Әлеге тавышны ишетеп, бөтен күршеләр җыелган. Карасалар, Ваняның чабатасы шишлегән дә. Чабата бавы ишеккә кысылган ди. Малайны йорт иясе түгел, үз чабатасы өйдән чыгармаган икән. Ваняның сүзләрен тыңлап бетергәч, алар өйгә кергәннәр. Аяк очларына гына басып, мич янына килгәннәр. Мич каршында кисәү агачы аунап ята. Өстәлдә камыр куелган савыт тора ди. Камыр өлгереп кабарган да. Пыш-пыш килеп, һава чыгарып утыра икән. Ваняның йорт иясе дигәне әнә шул камыр булган. Күршеләре кычкырып көлеп җибәргәннәр. Шушы вакыйгадан соң бу малайны куркак Ваня дип йөртә башлаганнар. Юктан бардан куркмагыз, дуслар. Кыю батыр булыгыз. Бер кайчанда үзегезне начар тотмагыз. Бүгенгә сау булыгыз.